Тыңлайсызмы мине? Таныйсызмы? Ишетәсезме минем сулышны? Сезнең алда кем мин? Әллә шагыйрь, әллә минем очрак ялгышлы? Сезнең янда кем мин? Төссез сүрәт, я адашкан мәче баласы? Сабый шигырем минем кемгә кирәк? Бушка бирәм, агы, карасы. Сезгә карыйм муенымны кайрып, буем җитми сәлам бирергә. Сезнең алда кем мин? Төпсез савыт, яраксыз мин фикер сүзәргә. Сезнең янда кем мин? Яңа дулкын, яңа исем, яңа тукталыш. Минем шигырем бәлки бишек җыры, бәлки әкке-бәкке санамыш. Мин урынсыз кебек, мин кечкенә. Һәр зур өчен монда урын бар. Күңелдәге тын океан кибәр, тынлык өчен сәхнә генә тар. Кыюлык аз җитми, үз сүзлелек, курку хисе эчтән кимерә. Сезнең карашлардан саклый күзлек, ә үземнән саклар ни генә? Сезнең алда кем мин? Әйтегезче, ни өчен соң миндә биредә?